Хәерле көн исәмез, хөрмәтле коллегалар һәм килгән кунаклар. Без Щеткалар музыка фестиваленә багышланган матбугат конференциясын башлап җибәрәбез һәм безнең бүгенге спикерлар. Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры директоры Илфир Якупов, Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры оркестрының сәнгать җитәкчесе Данияр Скалов, Татарстан Республикасының халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова һәм Татарстан Республикасының атказанган артисты Ләйсән Рәхимова. Илфир, иң беренче булып сүз сезгә, гомумән бу фестиваль хакында каян идеясы барлыкка килде, ни өчен Щеткалар исемен йөртә, кайсы көннәрдә һәм нинди локациядә? Хәерле көн, бик зур рәхмәт. Менә бундый чарага игътибар иткәнегез өчен. Чыннан да бу беренче тапкыр безнең үткәрелә торган чара. Мин әйтеп китер идем, тарихтан башлар идем, чөнки Шәрек клубында беренче татар композиторлары, беренче татар оркестры уйнаган һәм бу тарихи әйберне без сакларга тиеш. Без инде анда күтәрдек, бу куябыз анда спектакльләр, ул Шәрек клубы эчендә бара. Ә монда инде менә теге елларда кызыклы шундый чаралар үткәргәч, урамда үзебезнең оркестр белән уйнап карагач, тамашачылардан да, үзебездән дәген ниндидер импульс дип әйтимме соң алдык. Киләчәктә зуррак һәм күбрәк бу көннәрне үткәргә, бер генә концерт белән шикләнмәскә. Чөнки татар музыкасында материал күп, композиторлар да бар. Булмаганнарын торгызабыз, хәзер без каты аның өстендә эшлибез. Күп кенә ноталар таптык дип әйтсәк тә була, элек язылган ноталар, һәм без аларны күтәрәбез, һәм без аларны киләчәктә эшләячәкбез. Ягъни моңа кадәр яңгырамаган Әлегә кадәр алар яңгыраган, әмма дә ләкин бер-ике тапкыр. Һәм кайбер кешеләр аларны, хәзерге кешеләр, заман кешеләре аларны хәтерләми дә, белми дә. Димәк, алар өчен ул беренче тапкыр яңгыраячак. Шуңа күрә шундый эштәген параллель рәвештә апарабыз, чөнки татар театры ул театр сәнгате генә түгел, ул музыка сәнгатендәген, шул ук Салих Сайдашевләрне әйтик, ул күтәргән һәм ачкан татар композиторлары, татар музыкантлары, алар татар театрыннан чыкканнар. Шуңа күрә бу Шәрек клубының ишек алдында оештырырга карар кылдык, чөнки чыннан да менә бу бинада шулай ук Салих Сайдашевлар уйнаган, Мансур Музафаровлар, Фәрит Яруллинның әтисе Захид Яруллин анда чыгышлар ясаганнар. Шуңа күрә бу бик, ничек дип әйтим, безнең шундый зур вазифабыз, бу урынны күрсәтү, бу урынны таныту, бу урынны киредән шул беренче музыка сәнгате туган җирне яңарту дип әйтер идем. Шуннан чыккан идея инде бу. Ни өчен Щеткалар исеме? Щеткалар Щетка бит инде ул. Менә ничек дип аңлатырга, бәлки менә коллегаларым әйбәтрәк аңлатырлар. Щеткалар, музыка щетка кебек ул, яңгырый. Һәм мотор булырга тиеш, декорациясында да щеткалар булачак. Шуңа күрә килеп карарга. Ягъни Шәрек клубы каршында хәтта декорацияле булачак. Әйе. Сәхнәсе аерым булачак. Мин аны ишек алдында дигән идем инде, турысынча каршында дип әйтсәм булмый. Шуңа күрә ишек алдында бик шундый урамда булса да ул камерный. Аның ишек алды бик зур ук түгел. Бүтән ишек аллары кебек, мәсәлән, менә андый концертлар үтә Милли музейда, шулай ук ИЗО музейда андый концертлар ясыйлар. Һәм бездәген, бигрәк тә бездә үзебезнең оркестр бар, аны да бер яктан таныту ул дөрес булыр дип уйлыйм. Рахмет. Данияр, слово вам. Скажите, пожалуйста, с 10 по 14 число и каждый день отдельная тематика фестиваля. Вот поподробнее об этом, пожалуйста. То есть какой день чему посвящен, как подбирался репертуар. Микрофон. Добрый день. Спасибо за вопрос. Да, действительно, у нас в течение
нескольких дней будет очень разнообразная, интересная программа. Немножко так отклонюсь. Почему мы вообще затеяли это замечательное событие? У нас уже на протяжении нескольких лет с каждым годом наращивается репертуар, наращивается количество выступлений, количество различных мероприятий, концертов. И вот в прошлом году, прошлым летом мы решили завершить концертный сезон оркестра театра Камала концертом на открытом воздухе. И это настолько ярко получилось, на мой взгляд, и на взгляд публики, и вообще это была такая действительно уютная атмосфера, что мы решили в этом году сделать это в рамках фестиваля уже. Дело в том, что вот не зря у нас, например, если говорить про первый день, 10 число, это мы выбрали самые яркие, на наш взгляд, самые интересные номера за концертный сезон. По большому счету, это такой альманах нашего концертного сезона. Не зря здесь абсолютно разные жанры, потому что у нас, собственно говоря, и репертуар, и наши выступления, и концерты, они тоже очень разнонаправлены. Мы играем и серьезную академическую классическую программу. Мы с нашими дорогими артистами театра очень много, вот в этом году порядка 3-4 новых абсолютно было театрализованных концертов. Также с нашими дорогими друзьями из жанра эстрадного вокала мы начали тоже активно работать. Поэтому вообще, по большому счету, первый день можно, и мы об этом тоже будем на фестивале рассказывать, про все наши программы, которые есть. И классические, и театральные, и эстрадные, и какие-то экспериментальные, современные. То есть весь спектр музыкального искусства, с которым мы соприкасаемся. Вообще мы счастливые люди, потому что, работая оркестром в театре, мы имеем возможность не замыкаться в каких-то рамках, а делать очень много интересного, экспериментального, и нам это очень-очень сильно нравится. Поэтому вот первый день – это такой разножанровый, разносторонний, чтобы показать со всей стороны нашу деятельность. Второй день он тоже не случайен. Дело в том, что на базе как раз Восточного клуба «Шарык» каждый месяц наши музыканты оркестра проводят камерные музыкальные программы, исполняют и классических татарских композиторов, и современных татарских композиторов, и зарубежных, и русских. В общем, полностью весь спектр музыкального искусства присутствует. И очень интересно тоже названа эта программа у нас «На едином языке мира». Да, как бы есть принятое понятие, что музыка – это единый язык мира, на котором можно общаться абсолютно в любой стране, его все понимают. И второй день у нас камерная музыка. Как раз наши ребята из оркестра, у них вот руководитель этой программы, наша пианистка, наша концертмейстер, это Варвара Терехова. Она ведет как бы эти концерты, готовит, проводит, она как вдохновитель этой истории. Также мы пригласили уже зарекомендовавшие себя в городе, в республике коллективы. Это казанское трио, камерное трио, которые тоже с успехом проводят различные концерты. Дуэт, очень интересные девчонки, дуэт Тан, тоже они очень разнообразную программу поют от академической музыки, национальной и до современных композиторов. Вот поэтому второй день он тоже абсолютно не случайен. Третий день мы посвятили искоркам нашим, деткам. Дети. Тоже это не случайно. Дело в том, что
Я еще по совместительству директор Фонда развития музыкального исполнительства Республики Татарстан Сфорцанда, и мы ежегодно, каждый год, в течение всего года по всей республике проводим различные мастер-классы, конкурсы, фестивали, где мы отбираем и потом приглашаем на различные концерты талантливых детей, которые затем и с оркестром выступают, и для них вот мы специальный день выделили, чтобы гости республики, жители Казани смогли познакомиться с самыми одаренными, с очень талантливыми детьми, которые покажут, опять же, и будут петь, и танцевать, и театральные постановки у них будут, даже театр мод там будет. В общем, очень интересная история. Опять же, для них, для детей очень важно не просто замыкаться в своих кружках, да, где они это все готовят, а чтобы у них была интересная площадка. И я считаю, что то, что вот мы в этом нашем уютном дворике даем тоже возможность соприкоснуться и с историей театра, потому что посетят и музей, наш мультимедийный шарик. Это здорово, и они имеют возможность показать свои таланты. Поэтому третий день – это тоже такой очень важный для нас. Приближаемся к одному из самых трепетных дней. Это премьера спектакля «Башмачки». Очень давно я хотел, буквально сразу же, как только пришел работать в театр, принес Фариту Равкатовичу партитуру. Мы очень долго думали, когда сможем начать работать над этим полотном. И ура! Мы это начали делать. Наши дорогие актеры проделали колоссальную работу. Они выучили все партии. Там действительно сложнейшие, очень непростые оперные партии на самом деле, потому что этот спектакль ставился и в оперном театре тоже, и в нашем театре он тоже было время, когда шел. Поэтому это такое восстановление, реконструкция спектакля. Сейчас 13 числа мы покажем спектакль с исполнением всех арий, терцетов, дуэтов в концертном варианте. Поэтому это для нас очень важная работа. Я думаю, что она важна и для актеров, и для театра, и для республики, действительно, потому что очень давно хочется увидеть этот спектакль. Ну, лично мне, пускай это будет мое субъективное мнение. Я думаю, что меня коллеги в театре тоже поддержат. И зритель, я думаю, что очень ждет, чтобы на сцене театра появился этот спектакль. Дай бог, у нас он после концертного варианта пойдет уже и на большой сцене, потому что у нас, в принципе, с музыкальной стороны, актеры все выучили, партитура готова, мы готовы к тому, чтобы запуститься уже на большой сцене, на спектакле. Вот. И в заключение, в финальный 14 числа мы никак не можем обойтись без экспериментов, нам всегда надо что-то пробовать новенькое. Мы подготовили тоже уникальную программу. Это будут все мировые премьеры, абсолютно новые произведения молодых татарских композиторов. В этом году мы немножко расширили географию. У нас будут и композиторы России, и Москвы, Санкт-Петербурга, Екатеринбурга. Плюс ко всему мы делаем попытку научить искусственный интеллект, нейросеть, слушать музыку, национальную музыку, что важно, потому что у нее очень специфические
отличные от всех и пентатоника, и различные инструменты. Мы уже делали, так это называют, тест-драйв такой. К нам приезжали коллеги из Санкт-Петербурга, которые занимаются как раз разработкой программного обеспечения для всей этой большой, на самом деле, и истории на долгое время, потому что этого еще не делал никто. Это в режиме реального времени компьютер слушает музыку, и как, например, если бы это делал человек, фантазирует на тему. И тут же это воспроизводит на экране. Вот как он, какие впечатления у компьютера от воспроизведения музыки. Пока мы не знаем, что получится, как получится, потому что действительно впервые и такой большой-большой эксперимент. Поэтому мы вас ждем каждый день. В каждый день будет что-то новое, что-то интересное. Приходите, мы будем всем очень рады. Спасибо. Зейнеп апа, сөз сізге. Сіз ғомуман яшьләр белән төрле коллаборацияларга бик җиңел карый торган кеше. Мин соңгы мәртәбә Ями Music концертында сезгә карап, дөресен әйткәндә, шаккаттым да, сокландым да. Бу фестиваль кысаларында кайсы көне сез буласыз һәм нәрсә башкарасыз? Авторы кем? Микрофон. Хәерле көннәр. Рәхмәт. Мин дә әйтәм бит, экспериментларны бик яратам. Рәхмәт, Данияр Мунирович, инде менә дәшкәнгә, миңа насыйп булды бу оркестр белән дә, аның теге звучаниесе дип әйтәбез, безнең өчен бик кадерле. Җырчылар менә шушы звучаниегә төренеп, Алла бирсә, җырымны башкарырга туры киләчәк, насыйп булачак. Мин моны бик көтәм. Минем шушы эстрада җырчысы булып чыктым, халык җырларын сәхнәдә бик күп яңгыратсам да, инде без баянга күбрәк җырлыйдырык, чөнки бу оркестрны инде йөрттек без, әмма мондый зур, мондый күләмдә, мондый яңгырашлы оркестрлар булмады. Әлбәттә, эстрада өчен генә яраклаштырылган инструментлар белән җырдык инде, әйтергә кирәк. Җырчы өчен менә шундый матур оркестрларга кушылып җырлау ул зур бәхет. Әлбәттә, минем үз дәвремдә Фуат Мансуровның да оркестрында җырларга туры килде, Аллага шөкер, үтәй. Менә аларның коллективлары белән дә чыгыш ясарга, шулай яздырырга туры килде. Бу бик кирәк. Беренчедән, җырчылар өчен бик күп кирәк. Халык моны бүгенге көндә көтеп ала, чөнки фестивальләр хәзер бик, әйтик, популярлашып китте дисәк, менә ул аны бит халык таләп итә. Спрос бар димәк инде, шуңа күрә менә сез дә бу турыда үзегезнең эшегезне киңәйтү турында уйлагансыз, бөтенләй Камал театрының шушы оркестрын киңәйтү була бит инде, тулыландыру һәм әлбәттә анда ничә еллар башкарылган әсәрләрне менә шулай халыкка open-air менә ачык һавага чыгарып, анда бит әле бүтән яңгыраш, бүтән төрле теге кулисләренә җәелеп китә, атмосферае. Ул бик тә яхшы ял булачак. Беренчедән, килгән туристлар өчен генә дә түгел, ул безнең Казаныбызның музыкаль, бүтән яклап бай Казанның халкы өчен, ул Казанның йөзе өчен, йөзен күтәрергә тагын да бик тә матур булачак, файдалы булачак. Һәм бит безнең бик күп музыкаль колледжларыбыз, менә музыкаль образование бирә торган уку йортларыбыз, шуңа күрә анда чыккан бүтән музыкантларга югалып калмаска һәм үзләрен сынап карарга иң беренче ратта алар кая киләчәкләр? Алар әлбәттә шушы үзебезнең Казанда булган оркестрларда үзләрен сынап караячаклар. Булсыннар бу коллективлар. Мин бик әйтәм бит, һәрбер туган эшкә уңай караш белән карыйм. Һәм әлбәттә менә шулай чакырганда сынап карау, ул гомер бит, ул үзе көрәш дип әйтәбез бит инде. Гомер буе көрәшәсең, тырышасың, карыйсың, сыныйсың. Шуңа күрә Казан өчен бик ямьле күренеш, бик яхшы күренеш. Шуңа күрә җырчыларның бик матурлары катнаша, бик четерекләп сайланган программа. Ул Камал театры оркестр артистларының анда ачык һаваларда чыгышы, ул инде тагын да яңача, инде барсы да яңалык белән тәкъдим ителәчәк бит инде. Шуңа күрә минем уңышлар гына теләп каласым килә. Елда кабатлансын, көтеп алсыннар әлбәттә мондый фестивальләрне. Һәм беренче елы
югары дәрәҗәдә һәм шулай ук безнең татарча җырларыбыз анда күп яңгырашак, булачак дигән сүзләр киләсе 10 еллыкта да, киләсе 100 еллыкта да менә шу сакланып калсын аның нигезе, нәрсәгә нигезләнгән һәм бүтән милләт, бүтән дөнья күләм танылган музыкаль әсәрләр белән яңгыратырлык дәрәҗәдә шушындый югарлыкта бар безнең анда әсәрләребез һәм алар беркайчан да төшмәсен һәм яңалары туып торсын яңа яшь авторларга, композиторларга, башкаручыларга ул югары бер ни булсын, үрнәк булып яңадан аларның үзләрен күрсәтерлек бер зур площадка булсын. Көтеп алсыннар бу фестивальне дип теләп каласым килә. 10 июль көнне сез нәрсә башкарасыз? Мин Сара Садыкованың Илдар Юзеев сүзләренә иҗат иткән шу репертуарымда инде минем беренче көннән булды китмә дигән җырын чит илләргә чыксаң дип тәйтәләр инде аны бер як икенче нин исеме китмә дигән җырны башкарачакмын. Алла бирсә һәм Зөфәр Билалов шулай ук үзенең бер бик матур җырын яңгырый. Кайсысын? Кайсысын? Татарстан минем республикам дип җырлап йөридер бер көндә. Без инде Данияр белән җырлап карадык, барсы да мин үзне сынап карадым үземдә. Бик матур килеп чыкты. Бигрәк тә скрипкалар яңгырашы миңа бик ошый. Шундый матур җырдан. Зәйнәп апа, китмә җырының кыска гына өзек. Махсус теге спойлер буларак. Так. Китмә диләр, бездә калып җырла, әллә инде аңлый алмыйлар. Туган яктан киткән сандугачлар, чит җирләрдә сайрый алмыйлар. Мин сандугач түгел, җырлыйм өзелеп. Туган якка күңелем талпына, сандугачтай читтә сайраганчы очып кайтам җырым артыннан, очып кайтам җырым артыннан. Менә хәтта оркестрсыздаган оркестрлы җырлар икенче төрле яңгырый. Шулай икенче төрле җырлана. Рәхмәт. Сүздә юк. Әйе, бик зур рәхмәт Зәйнәп апа. Ләйсән, сезгә күчик. Сез фестивальнең ачылышында да һәм шулай ук инде менә әйтелгәнчә башмагымда да иң беренче рәттә нинди кайсы партияны башкарасыз һәм башмагым алга таба гомумән репертуарда булачак дигән сүзме инде бу? Менә шулай дип өметләнәбез инде. Иншалла. Бөтен кеше Сынатабыз эфирга менә апарып шушы куйды. концерт версиясын эшләп карыйбыз да, шуннан соң отышлы булса, иншалла киләсе сезонда аның куелышы булыр дип өметләнеп калабыз. Безнең өчен бик шундый тетрәндергеч вакыйга бу шушы фестиваль, чөнки Данияр әйткәнчә, ул ничектер менә театр һәм музыка дигән безнең концерт чаралары уза иде. Рөстәм Яхинга багышланган Муса Җәлил, Якты өмет һәм менә шушы бер концерт Көнчыгыш һәм Көнбатыш арасында дип исемләнгән концертта без Аршин Малалан һәм башмагым әсәрләрен башкардык. Һәм ничектер тамашачылар тарафыннан да ул шундый җылы кабул ителде, чөнки ул театраль әсәрләр. Без драма артистлары булгач, безгә әлбәттә монда үзебезнең актерлык осталыгыбызны күрсәтергә ничек киңлекләр ачыла бар һәм ул бик отышлы гына үтте һәм
Biz менә Данияр әйткәнчә, күптәннән инде я Башмагым, я Аршин Малалан әсәрләрен сәхнәләштерү турында хыялландык. Һәм менә шушы фестиваль, ул ничектер безгә шундый мөмкинлек бирә, аның концерт формасын күрсәтеп, әлбәттә җиңел түгел. Бигрәк тә драма артистлары өчен, ни өчен академ вокал, ул ниндидер аның үз кысалары бар. Шуңа күрә һәрбер яңалык, ул кеше өчен ничектер яңалык, яңа белем, үзеңне сынап карау, ул бик кызыклы эксперимент. Шуңа күрә без бик рәхәтләнеп ризалаштык. Шул экспериментка бик каты эш бара. Башмагым өстендә менә оркестр белән репетициялар башланды. Инде хәзер тиздән менә Радик Зуфарович белән дә эшне башлыйбыз, чөнки аны әз генә сәхнәләштерү, менә ул партияларны башкарыр алдыннан бераз нинди дә булса сәхнәләр уйнап алу, подводкалар ясау дөресрәге. Шул мин үзем Җиһан ролен башкарам. Шундый хәзерге тел белән әйтсәң, шундый бизнес-вумен. Бөтен нәрсәдә ул үзенә ничектер файда эзли, вакытында пәйда була, шундый кызыклы вакыйгаларда. Һәм әлбәттә шушы мәхәббәт турында булгач, яшьләр мәхәббәт янында булу, ул һәркем өчен рәхәт. Менә шуңа күрә ул Җиһан карчык, ул шунда кайдарак яшьләр, кайдарак нәрсә, хат бирүчеме, кемгәдер май сатучы бирүчеме, шундый персонаж. Шуңа күрә менә Алла бирсә, килегез, көтәбез. Бик матур булырга ошый. Мин дә шуны әйтеп китәсем килә, чыннан да әлеге шараның режиссеры һәм сценаристлары да булырга тиеш. Ул дагын безнең театр кешеләре, сценаристаның Илтизар Мөхәммәдгалиев һәм режиссеры Радик Бариев. Алар дагын музыка дөньясына безне тамашачыларны чумдырачаклар. Рәхмәт һәм Лейсан, сезгә яңадан кайтып инде Җиһан әби күрәсе килә бит инде монда да хәзер. Җиһан әби Дөресрәге ишетәсе. Синсез булмый. Хәзер тональностьны дөрес алсам. Мондый җүләрләр булмаса, ничек дөнья күрер идем? Миндәй карчыкларга Раббым каян ризык бирер идең? Кичә кич Хәмдидә булдым, тагын бер шешә май сундым. Бөтен ялганнарым ялган, коймаклап чәй эчеп куйдым. Уф! Арыдым! Менә шулайрак. Һәр хәлдә монда утыручылар һәм безнең караучы тамашачылар үзләре өчен инде кайсы көннәрне 100% килергә икән дигән сорауга җавап тапкандыр. Минем бер генә тагын бер сорау бар. Ни өчен кичке сәгать 9-да һәм 10-да башлана ул концертлар? Чыннан да без соң куябыз, чөнки беренчедән артык эссе булмасын. Икенчедән әйттем бит, декорация булачак, әлбәттә анда ут белән дәген, урамда утларны кабызып, матур иттереп, эффект, шаткылар бит. Шаткыларны, ул шаткылар кич белән кояш байга, шуңа күрә шул вакытта күренәчәк, һәм инде әлбәттә инде проекторлар әйбәт күренсен өчен. Алар озак түгел, сәгать 9-да башланса да, алар 11-гә кадәр барысы да тәмамлана. Сәгать ярым, кайберләре 2 сәгатьлек концертлар. Рәхмәт. Рәхмәт, аңлашылды. Хөрмәтле коллегалар, сезнең сорауларыгыз булса, рәхмәт итеп. Раиса Гарифовна. Рахмет. Ну, идея, мне кажется, очень интересная, и просто от души хочется пожелать успехов вам в реализации. А вопросы такие.
Много ли поющих артистов в труппе Камаловского? И вот пьеса принимается к работе. Насколько оркестр и, собственно говоря, руководитель участвуют в выборе музыкального сопровождения спектакля? Спасибо. Когда новая работа принимается. На первый вопрос, значит, по поводу актеров. Много или мало? На самом деле практически все актеры, которые работают в театре Гляскара Камала, все поющие. Все поющие. Дело в том, что, как вы знаете, во время обучения у них у всех есть уроки вокала. Но те, кто к нам ходит... Дело в том, что даже не так, надо не с этого было начать немножко, да? Когда я пришел в театр, у меня одна из моих задач, это было начать выпускать новые спектакли с участием актеров и с участием оркестра. По большому счету это музыкально-драматические спектакли. То есть и везде в таких спектаклях обязательно, как и вот в «Голубой шале», везде есть вокал. Мы взяли очень хорошего педагога из консерватории по вокалу, которая Райда Игламовна Ермохина, которая на серьезном уровне, начиная с самого начала, это и распевки, это и еженедельные по несколько раз в неделю занятия. И поэтому за 3 года вот наш такой класс из 10-12, если я не ошибусь, да, человек, которые ходят постоянно на эти уроки, они сейчас уже готовы петь музыкальные спектакли, такие как «Башмачки» и, в принципе, все что угодно. Потому что, по большому счету, они сейчас закончили музыкальное училище. Ну, вот, 3 года прошло, да, и как бы курс полноценный они прошли. Дальше еще консерватория, и тогда мы сможем уже и, наверное, ну нет, ладно, не будем загадывать, что будет после консерватории. А вообще, чем мне очень импонирует и с большим наслаждением, и у нас это все получается, дело в том, что актеры драматического театра, они уже подготовлены. Они подготовлены актерски, они подготовлены пластикой. И вот поэтому, в принципе, вот этот такой большой и сложившийся артист, который владеет еще на сегодняшний день уже своим голосом, это чудо на самом деле, потому что не всегда оперного певца можно научить быть настоящим артистом, актером. А тут уже настолько талантливые, состоявшиеся в этом плане люди, и поэтому приходите и все услышите. По поводу второго вопроса, вы имеете в виду вот этот спектакль или вообще? Да, вот я просто хочу сказать по опыту спектакля, который мы сделали вместе совместно. То есть вот как раз такая совместная была работа с Валерием Равкатовичем, это «Мухаджиры», которые сейчас получили «Золотую маску». Это действительно очень длительный, сложный процесс. Мы встречаемся, читаем пьесу, подбираем композитора, потом бедный несчастный композитор, которому очень много приходится переделать. Но это такой творческий действительно процесс. После того, как уже сложилась какая-то определенная концепция у режиссера и у композитора, они друг с другом согласились.
пишется партитура, и вот если говорить про Мухаджиры, то мы записали оркестром эту музыку, и она звучит со сцены. Ну, в принципе, подальше? Простите, я не слышу, мне нормально. Вот. Ну, в общем, в целом это вот такая работа проводится, да. Да, и, допустим, вот на сегодняшний день мы буквально, наверное, за 2 минуты подбежали сюда на пресс-конференцию. Сейчас вот наш оркестр записывает черновой вариант для режиссера. В будущем этот спектакль состоится, Суанаса водяная называется. Чьи там? Вербакиров композитор. Вот. Они распределены как бы по партитурам, а самого, получается, музыки нету. Да, почему мы записываем, собственно говоря? Потому что найти целиком запись для того, чтобы режиссер смог познакомиться вообще с музыкой, нету. Услышать. Нету записи. Вот Мы не вот смогли про что в я и каком-то говорил. простом доступе найти. Поэтому одна из тоже основных задач нашего оркестра – это вот все, что к нам попадает на сегодняшний день, а это действительно очень, фолианты, да, то, что у нас в архиве лежит, это автографы Жиганова, Яникеева, Яхина, Сайдашева. Мы на сегодняшний день это все приводим в порядок, цифруем, набираем эти ноты, чтобы они остались, и записываем. Вот все, что к нам попадает, рукописи, мы ищем это и по архивам, и в консерватории нам очень помогает, и оперный театр. Все берем, все оцифровываем и на запись. Вот Алла у нас, мы очень ждем, надеемся на студию, которая, дай бог, появится в новом здании театра. Это важно, потому что вот я на сегодняшний день очень часто бываю в Санкт-Петербурге, и молодые дирижеры меня очень часто спрашивают, а где можно посмотреть, пощупать, послушать музыку татарских композиторов? Ну, потому что для дирижера важно увидеть партитуру, это вообще здорово. Но если ты, как бы, и чтобы выбрать, нравится или не нравится, на первый этап на сегодняшний день очень часто используют YouTube, да, различные платформы в интернете, чтобы это можно было послушать. Чтобы послушать, надо записать. Чтобы послушать, надо записать. Чтобы восстановить. Чтобы как бы записать и сыграть, нужно написать партитуры. Да. То есть очень многослойная работа и Да. кропотливая работа. И материал, наверное, немного, да? Немного, но Мало, наверное, она есть. Она есть. У нас даже, к сожалению, на сегодняшний день не записаны и не обработаны те материалы, которые есть. Да, у нас есть, мы нашли даже рукописи Сайдашева, который он от руки это все ноты писал. Но это опять-таки, в таком материале. Мы должны его в электронный вид превратить, расписать по инструментам и так далее, так Да, далее. по новой набираются ноты, потому что, сами понимаете, там нотам 100 лет, много чего нет, много утеряно, партий нет оркестров. То есть это полноценное восстановление оркестровых партитур. И даже вот сейчас, забегая вперед, наверное, тоже проанонсирую, что мы тоже работаем с композиторами. Вот сейчас тоже должен приехать композитор из Петербурга. Мы дадим ноты ему, которых, есть короткие вот эти вот ноты, не так много, но композиторов наших предыдущих, которые написаны. На спектакль полностью не хватает. Но он может как бы дописать. Есть же вариант. Он согласен. Вот как раз он приезжает, Да, чтобы смотрит, познакомиться с архивом. познакомится и с оркестром, и с нотами, с материалом. После этого уже он будет решать, и после этого мы с ним будем говорить, согласен это он, не согласен. Я думаю, не согласиться в данном случае никак нельзя, потому что он первый, этот композитор, первый продолжит вот эти песни, мелодии, которые не звучали еще. Он согласится, он будет первым, а вы будете первым споете. А не проще ли компьютеру отдать, чтобы он дописал? Искусственный интеллект? Да. Пока мы его воспитываем. Я думаю, в будущем так и Я надеюсь, до такой степени мы их не воспитаем все-таки. Не верю.
Тагын сораулар булса, хөрмәтле коллегалар, рәхим итеп. Да. Микрофон, пожалуйста, включите. Микрофоныгызны кабызыгыз. Кроме из Санкт-Петербурга, кто-то будет еще из композиторов наших принимать участие в фестивале? И второй вопрос, почему назвали «Искра»? Почти по декабре. Насчет композиторов. У нас целый ряд молодых казанских композиторов. Вот 14 числа это Ирина Родина, Федор Галиев, Настя Костюкова, Елена Анисимова. Это вот практически на 80% это наши татарстанские, казанские композиторы. По поводу, почему мы назвали «Искры», дело в том, что у нас есть очень интересная партитура. Был такой спектакль в театре Шаткалар «Искры». Мы играем из этого спектакля номера, увертюры. И когда был период, когда надо было, естественно, фестивалю придумать название. Дело в том, что было очень много разных вариантов, и я просто посидел, представил себе вообще весь, как со стороны, как зритель, сел на то, что будет происходить на сцене. Это настолько все ярко, это настолько все как бы ново, эффектно, особенно когда очень много разных жанров, и мне почему-то это профотозилось как фейерверк, да? То есть фейерверк, брызги шампанского, искры. Я говорю, как вот сейчас мы как искры из глаз пойдут. Да? Что-то яркое, что-то вот каждая вот эта искорка, каждое это мгновение, оно очень важное и оно очень яркое. И мы вот это хотим на нашем фестивале запечатлеть, сохранить, чтобы это вот вы пришли, и все эти искры музыкальные и искры таланта, они передались вам. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле коллегалар, безнең вакыт чыга, кызганыч. Мы еще раз напоминаем, что фестиваль пройдет с 10 по 14 июля во дворе комплекса «Шарик клуба». Поэтому вы теперь знаете в эти дни, где вы должны быть вечером, когда уже не будет жарко, будет очень комфортно, будет фейерверк, будет Зайнаб Фархудинова и Лейсан Рахимова точно. Алла бирсә, әйе, очрашканча кадәр оештыручыларга уңышлар һәм фестивальнең бик югары дәрәҗәдә яхшы итеп узуын һәм күбрәк тамашачылар җыюын теләп калабыз сезгә. Рәхмәт, сау булыгыз.